жеңүү менен күтөбүз сизни. Зей районунан үлүшчө мобилизацияга алынуучулар янына районнан делегация барып кайтты. Алар бүгүнкү күндө Казан Экспо халыкара күргөзмөлөр үзегинде махсус харбий азырлык узалар. Егитлердин кайфлары жакшы, барысы да сугушчан рухта. Район жетекчилиги исиминен иратлар алдында Петр Уразайкин чыгыш жасады. Я желаю вам вернуться живыми, здоровыми. Пускай вам всегда сопутствует удача. Ждем вас с победой! Район башлыгы карары белән мобилизацияләнүчеләрнең гаиләләренә ярдәм һәм ярдәм күрсәтү буенча ведомствоара эш төркеме булдырылды. Мобилизацияләнгән һәр ир-атның гаиләсе белән шәхси эш алып барыла. Аларга төрле ярдәм чаралары күрсәтелә дип белдерде Петр Сергеевич хәрбиләр белән аралашу вакытында. Сораулар булган очракта шалтыратыгыз дип үзенең телефон номерында калдырды. Ватанны саклаучылар өчен патриотик рухта концертта оештырылды. Татарстан дәүләт камера хоры якташ җырчыларыбыз Марат Галимов, Ясмин чыгышлары яңгырады. Зей районы иҗат коллективлары Кайнар йөрәкләр вокал ансамбле, Зей гырысы коллективы башкаруындагы җырларны ватанны саклаучылар аеруча яратып тыңладылар. Һәр кайсына кирәк-яраклар тутырылган җыелма, күчтәнәшләр һәм укучыларның изге теләкләр язылган җылы хатлары тапшырылды. 17 октябрьдә шулай ук Зей делегациясе Казан танк училищесында махсус хәрби әзерлек узучы мобилизацияләнгән ир-атлар янына барды. Адилә Берханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.